важный, мөһим, әһәмиятле, кирәкле, валенки киез итек. У нас на юге Оренбургской области татар пима. Валяться аунау вету. Варежки инде бияләй. Вареный, пешкән, варить, пешеру, кайнату, введение, крыш сүз башы, вверх, өскә, югарыга, вести, керту, алып керү, вглубь, тирәнгә, эчкә, вдали, еракта, вдвоем, икәүләшеп, вдохновение, илһам, дәрт, вдруг, кинәт, көтмәгәндә, ведро, чиләк, вежливый, әдәпле, тәрбияле, ягымлы, везде, һәр кайда, һәр җирдә, вести, алып бару, эше уңышлы бару, век, гасыр, гомер, велеть, кушу, боеру, великий, бүйек, зур, ұлы, великодушный, кең күңелле, эшкерсез, веник, себерке, мунча себеркесе, верблюд, дия, веревка, бау, верить, ышану, инану. В турецком языке употребляется инанойорум. Верно. Турылыклы, дөрес. Вернуться, кайту, кире кайту. Вероятно, мөгаен, ихтимал. Верхний, өскә, югарыгы.